Кунакханабызда инде бүтін дөнья татарларына таныш булган шәхес дип әйтсәк тә була, яисә формалашып килүче шәхесләрнең берсе, ул инде бүтін дөнья татар яшьләре форумы рәисе Тәбрис Яруллин. Тәбрис, исәнмесез? Тәбрис, сәлам. Тәбрис Финляндиядагы татар мәдәни җәмгыяте студентлар өчен мәрҗәни исемдәге стипендия бәйгесе игълан иткәнен ишеттек. Бу хакта мәгълүматны бүтін дөнья татар яшьләре форумы бирде. Бу уртак проект булачакмы? Менә аның шартлары, таләпләре хакында тулырак мәгълүмат җиткерсәгез иде. Biz indi күбрәк bu стипендияның турында мәгълүматны таратучы буларак барабыз инде. Мин хәтерлим әле декабрь айында форум исеменнән шундый тәкъдим белән чыккан идек. Менә чит илдә күп кенә татар оешмалары бар, шулай бит. Алар һәрвакыт сорау бирә, менә ничек итеп без Татарстанга ярдәм итә алабыз. Менә Татарстан тормышы, татар дөньясы гомумән, алар татар дөньясының ихтияҗы бар менә milli kadrlarda. Milli kadrlar kimler ol? Ул сәнгать кешеләре һәм яшь галимнәр. Аларны ничек итеп, аларга ярдәм итәргә, аларны ничек итеп әзерләп була. Әлбәттә, аларга стимул, мотивация кирәк. Шулай бит галимнәргә, яшь галимнәргә, сәнгать кешеләренә дөнья күләм танылган шундый механизм, инструментлар бар. Шуның берсе целевая стипендия дип атала. Демәк, түгел бер максатны сайлыйсың, теманы сайлыйсың, һәм шуңа стипендия бирелә. Менә шундый тәкъдим белән чыктык, әйдәгез менә мөмкинлек булса, шундый целевой стипендиялар бирергә дип. Һәм инде иң беренче булып, biz өметләнәбез, бу беренче генә оешма булмас. Тампры ислам мәхәлләсе дип аның төгәл атамасы, Финляндиядагы Тампры ислам мәхәлләсе чыкты. Алар әйтте, менә Тәбрис, без әзер ярдәм итәргә, бу бик әйбәт идея, әйдәгез моны формальләштерик, тәртипкә китерик. Һәм инде берничә кеше җыелды бу безнең оештыру командасыннан. Альфред Бустанов, менә Петербургтагы Европа университеты галиме. Мин һәм инде без форум һәм Тампры мәхәлләсе бергәләп шушындый таләпләрне язып чыктык. Ул нәрсәдән гыйбарәт? Без бу стипендияны берничек тә шикләмибез. География ягыннан да, милләт ягыннан да берничек тә шикләмибез. Ләкин төп игътибар әлбәттә Татарстанга биреләчәк. Нәрсә дигән сүз бу? Димәк, сез үзегезнең фәнни эшегезне һәм аның планын җибәрәсез электрон почтага. Бу стипендияның үзенең электрон почтасы бар, Маджани стипend @gmail.com. Җибәрәсез планны, ул булырга мөмкин татар телендә, ул булырга мөмкин инглиз телендә, рус телендә, төрек телендә. Һәм географияга карап түгел. Иң мөһиме бу план булсын. Демәк, нинди тема сезне кызыксындыра? Сез бу темага нәрсә язган булгансыз моңа кадәр, бәлки доклад ясагансыздыр, курсовой эш эшләгәнсездер. Һәм аның планын бирергә кирәк. Демәк, алдагы елда бер семестр эчендә сез нинди конференцияга барырга әзерләнәсез. Сез нинди эзләнүләр эшләргә телисез. Һәм башкалар. Менә бу план һәм аның нигезе, фәнни эшнең нигезе җибәрәсез дә. Һәм аңа бәя бирәчәк без сайладык шундый шура, объектив булсын дип инде. Әлбәттә, бу Тампрының мәхәллә вәкиле, аның җитәкчесе Вахит Вафин һәм Альфред Бустанов, демәк, бу Петербург шәһәренең Европа университеты, Амстердамнан Михаил Кемпер һәм Искәндәр Гыйләҗев, энциклопедия институты директоры хәзерге вакытта. Тәбрис Яруллинның бер шундый үзенчәлекле ягы бар, бер гади генә сорау бирсәң, ул башка бирәс сорауларның һәммәсен дә аңлап алып, бөтенесенә шундый җавап бирә. Димәк, инде әлеге тармакта син әйттең, галимнәр һәм сәнгать өлкәсендә димәк, юнәлешләр шикләнмәгән. Юк, юнәлешләр шикләнгән. Бер тема белән, ул татарны өйрәнү. Сәнгать дип мин инде тулыландырып кына безнең планнар турында гына әйттем инде. Әле сәнгатькә карата стипендия булдырылмады. Мин уйлыйм, Алла бирсә, ул өлкәне дә без кылачларбыз, әгәр дә монысы уңышлы килеп чыкса. Димәк, беренчесе татарны өйрәнү. Ул төрле һәм төгәл сорау, эшләр кайчанга хәл кабул ителә? Эшләр 1 майга кадәр кабул ителә. Тәбрис, чит илдә яшәүче татар яшьләре дә, башка милләт вәкилләре дә катнашалар дигән мәгълүмат яңгырады. Менә чит илдә яшәүче татар яшьләре, алар инде әби бабалары
тамырлары белән, чыгышлары белән безнең җирлеккә тоташкан булсалар да, алар бөтенләй башка мөхиттә үскән яшьләр. Менә шул кадәр бирелеп, тамырларыбызны, тарихыбызны, мәдәниятны өйрәнеп, шушы фәнни эшләрне әзерләп җиткерерлек яшьләр бармалар. Сез йөрисез, аралашасыз. Без өметләнәбез бар дип. Беренчедән без татар яшьләре белән генә шикләнмибез. Бу теләсә кайсы милләт кешесе, татарлар ул без беләбез, ул бөтен дөньяга да кызыклы. Шуннан да менә Тарихыбызда Казанга кызык. чит илләрдән күп яшьләр килә татар Бик телен күп өйрәнергә. галимнәр килә, без гомумән безне өйрәнергә. Димәк, бу булырга мөмкин социолог, тарихчы, антрополог, филолог. Мин үлем дөньяда андый кешеләр бик күп. Татарны өйрәнүче дә һәм татар яшьләр арасында да алар күп. Стипендия булгач, бу инде укучы яшьләр, студентлар өчен каралганмы? Әйе, бу бакалавриат өчен һәм магистратура өчен. Димәк, бер семестр эчендә иң кызыгын әйтмәдем, иң мөһимен бәлки ул 1000 евро булачак. Димәк, безнең курс буенча якынча менә 100 мең сум бер кешегә биреләчәк, ул бер галимгә. Димәк, иң яхшы эше булган кешегә 100 мең сум бер семестр. Бер генә кешегәме? Стипендия бер генә кешегә бирелә. Достым, Сайлап алу әгәр бөтен дә булачак синең булса. Мәрҗани исемдәге стипендияга лаек буласың килә икән, без аның суммасын игълан иттек. Димәк, 1 майга хәлек ашык, эшләреңе барла. Һәм инде Тәбриз яңгыраткан электрон почтага син аны юллый аласың. Инде аралашуыбызны төгәлләр өчен бер гади сорау, чөнки Тәбризне мин күптәннән беләм, ихтирамым, хөрмәтем зур. Синең елдан-ел чәчләрең бөдрәләнә, бу бөтен дөньяга сыйган 7 миллионнан артык татарның сине җафалавымы, сөендерүме яки уйлар күп булуымы, һәм монсы инде шаяру сорау булды, төгәл сорау, 7 миллионнан артык бөтен дөнья татарлары арасында кайсы як татарлары яки кайсы шәһәр, кайсы чит ил төбәк татарлары иң активы һәм һәр вакыт сине тынгы бирми торган татарлар кайда? Тәбризнең үзеннән дә күбрәк сөйләдең, Алмаз. Беренче сорауга син үзең җавап бирдең, Алмаз, рәхмәт. Икенчесенә җавап биреп тормыйм. Август башында Алла бирсә, бөтен дөнья татар яшьләре форумы узачак киләсесе. Анда бөтен дөньядан җыелачак, шунда күрсәтерләр, күрербез. Сер булып кала. Яхшы. Тәбриз, әңгәмә өчен рәхмәт, биргән мәгълүмат өчен. Без бәйгенең барышын күзәтеп барыбыз, һәм инде стипендият ачыклангач, бу хакта әле тагын очрашып сөйләшербез. Рәхмәт. Рәхмәт. Эшләреңдә уңышлар, килгән өчен бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, бездә кунакта инде бөтен дөнья татарлары белән һәммәсе белән таныш булган Тәбриз Яруллин иде.